Роман Сергей 0, Иван Сергей Сергей, Роман Зинаида 4, Павел Знакольга. Биредә спорт радиолимтә түгәрәге җитәкчесе Валиев Ринат Фахрази улы үзенең эшчәнлеге белән таныштырып узды. Ринат Фахразиевич Татарстан Республикасының Азнакай районында Россия радио сөючеләр берлегенең җирле бүлекчәсе җитәкчесе. Түгәрәккә балалар бик теләп йөри диде Ринат Фахразиевич. Балалар бакчасыннан ук йөри башлаучылар бар. Елга 58-60 ярышта катнашып, һәр вакыт призлы урыннар яулыйлар. Дөнья чемпионы булган балалар бар. Уңышларны шутлап та бетерә торган түгел диде җитәкче алар белән горурланып. Шу связь үткәргәнне балалар үзләре монамдагы оборудованиены балалар үзләре настраивать итәләр. Бөтен әйберне балалар үзләре киләләр. Шунысы миңа кызыграк. Оңнап кнопкага басып түгел, ә менә уже миңа бу космос турында бер нәрсә сөйли башласам, 2 тапкыр кабатламыйм. Уже bir тапкыр әйтәм, ютып алалар гел. 2019 елда Ринат Фахрази улы Татнефть акционерлык җәмгыяте тарафыннан фән, мәгариф һәм агарту өлкәсендәге казанышлары өчен грант тоткан. Әлеге суммага көчле техник җиһазлар сатып алынган. Космонавтларга связьга чыгар өчен бер ай 3 атналык, почти 1 айлык заявка бирәсең. Заявка 2 урынга бирелә, центр управления полетами, анда командир bütün полетларны управляет торам. Потом кайчан связьга чыгарга теләк белдергән вакытны әйтәбез инде, көнен әйтәбез. Чтоб көндезрәк балаларга җайлы булсын дип. Анда баллистиклар бар, шул баллистиклар шуны расчет ясыйлар. И миндә монда расчет ясыйм, башта мен монда расчет ясыйм, кайчан Азнакайстан Международный космический станция оча. Шул Международный космический шкан вакытка миндә тегеләргә мөрәҗәгать итеп, шушы вакытка булмасмы дип, алар ныгытып, аларның уже более точный измерениялар була инде. Ну, минеке белән һәр вакыт туры килә. И һәм без шушы көнгә дип заявка бирәбез, заявканы НАСА аркылы үтә инде, американецлар аркылы үтә, потому что бөтенләй бер система связи безнең американецлар аркылы. И Сергей Шкаплеров звонит иткәндә дә Америка номеры чыга минем сотовый телефонда. Ну, постоянно звонит алар бит научный экспериментлар белән шөгыльләнәләр и һәр вакыт безнең белән сөйләшеп утырганларның вакытлары юк. Шуңа күрә жол көнен сайлыйбыз инде. Суббота, воскресенье дип әйтсәк була инде. Шул жол көнен. Эш көнендә инде алар Мәскәү вакыты белән эшләр. Эш көндә сәгать 4-тән соң алар ял иткән вакытларына туры китереп без үткәргән бар инде. Шәһәр администрациясыннан килгән вәкилләр, укучы балалар һәм журналистлар Ринат Фахразиевич җитәкчелегендә спутник белән элемтәгә чыгып, бәйрәм котлауларын җиткерделәр. Руководитель исполнительного комитета города Азнакаева, чистосердечно поздравляю вас с данным праздником. Сегодня в День космонавтики. От имени жителей, от имени города Азнакаева, от имени администрации вас поздравляем. Хорошего дня вам всем. Әлбәттә, килгән кунаклар җыйналып, Азнакай аэродромында самолет очышын да күзәттеләр. Мөселманнарның изге Рамазан ае башланды. Шушы уңайдан 12 апрель көнне мәчетләребездә ястү намазыннан соң җыелып беренче тәрәвих намазы укылды. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәте һәр ел сайын Рамазан аенда Рамазан изге гамәлләр ае хәйрия марафонын игълан итә. Акция барышында быел да аз керемле гаиләләргә һәм мохтаҗларга азык-төлек белән ярдәм итү күрсәтеләчәк. Закат, фитр һәм фидия садакаларына килгәндә, закат садакасының күләме 700 сум, фитр садакасының күләме 100 сумнан башлап, фидия садакасы 200 сум. Районда тагын бер күренекле чара узды. Азнакай шәһәренең Ак мәчетендә авыл һәм шәһәр укытучылары шәкертләр белән берлектә уку елын йомгаклау мәҗлесе үтте. Әлеге тантананы район советы аппараты җитәкчесе Айдар Хәлиуллин ачты. Хөрмәтле дин кардәшләребез, бүген инде безнең зур бәйрәм. Әйтеп китәргә кирәк, Азнакай районында безнең бүгенге көндә 47 мәчет эшләп килә. Әле
Аларның рәхмәте белән менә Түбән Стәрле авылында ремонт эшләре алып барыла. Бу мәчетебез ачылу алдында тора, ишекләрне ачу алдында тора. Безнең Сукачы авылында мәчет төзелеше башланды. Безнең Яңа юл бистәсендә тагын бер мәчет менә үзебезнең тим кардәшләребез төзү алдында басып тора. Аллага шөкер, мәчетләребез күбәя, Аллага шөкер. Иң мөһиме, мәчетләргә йөрүчеләребез күбәя, яшьләребез, өлкәннәребез. Шуның өчен инде без бик горурланабыз, сөенәбез. Үзебезнең дин кардәшләребез менә шулай мәчеткә, динебезгә тартылганына. Инде бүгенге бәйрәмгә килгәндә зур рәхмәтебезне остазларга әйтәсе килә, безнең укытучыларыбызга әйтәсебез килә. Менә шулай итеп, үзләре мәчет каршындагы курсларда гыйлем биргән үзебезнең шәкертләребезгә туры юл күрсәткән, үзебезнең динебезгә матур итеп аяк бастырган остазларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чыннан да иң мөһиме, мәчетләргә йөреп гыйлем алырга, әдәп, әхлак тәрбиясе белән ислам дине кагыйдәләрен өйрәнергә теләүчеләр арта бара. Бу әлбәттә сөенечле хәл. Biz indi bütün niyetimiz şuşu Aznaqayның cəmiyyətin birləşdirүү, şunda ustazlarını zurlaw, onlarını hörmətləw bulsaydı degan niyet bilen tağı şuşunu görüp tağı köp itip oquşlarыбыз kelsəydi degan niyet bilen biz şuşu məclisni uyuşturabız. Allah Taala kabullardan etsin. Мәҗлис Азат хәзрәт тарафыннан вәгазь уку белән башланып китте. Сезгә нинди генә мактау сүзләре дә, нинди генә сүзләр әйтсәң дә, ул инде әз була. Һәм менә әле күптән түгел шунда бер җылышларда казый әйткән кебек инде сез барыгыз да геройлар дип әйтәбез, имамнарга геройлар дип әйткәннәр, чөнки инде берегез дә инде Аллаһ ризалыгы өчен, бөтенегез дә савап өчен дип тырышып йөрисегез. Сезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Беребез дә акча өчен дип инде акча да сорамыйсыз. Инде әгәр дә шундый әйбергә калса, ул инде әлбәттә ихласлык югалыр диде ул. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын һәм киләчәктә дә шушы эшләрне дәвам итәргә Аллаһ Тәгалә сезләргә җан һәм тән сәхәтлекләр, сәламәтлекләр насыйп итсен. Бу дөньяда барлык гамәлләр дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән башкарыла. Ислам дине безне иманлы, мәрхәмәтле булырга өйрәтә, яхшылыкка өнди. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallaita ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka Hamidun Majid. Менә бүген без шундый күңелле кичәгә җыелдык. Бу авылларның чыгарылыш кичәсе. Мин үзем дә шушы районның Урсай авылыннан. Урсай авылында үзем укытам. Безнең авылда мәчетебез бар. Мәчеттә мәдрәсә эшләп килә. Һәм безнең менә 15 кеше йөри. Быел беренче класслар килделәр. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Авылыбыз гөрләп эшләп тора. Мәчетләребез эшләп тора. Ифтар ашларын үткәреп торабыз иншалла. Бик күңелле кичә менә үзебезнең дин кардәшләребезне яңадан да шушы укуга, дин белеме алырга, гыйлем алырга чакырабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйткән, ләхәттән алып тәхеткә хәтле гыйлем алырга дип. Менә авылдашларына да һәм калган кешеләргә дә шундый вәгазьләр сөйлибез. Гыйлем алырга килергә кушабыз. Аллаһ Тәгалә безгә кушкан, Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанып, алган гыйлемнәребезнең файдасын күреп, алган гыйлемнәребезне башкаларга өйрәтеп, яшәргә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Алга таба чарада белем алган шәкертләргә һәм остазларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Белем алып чыккан шәкертләребез алган гыйлемнәренең савабын күрсеннәр иде. Аллаһ Тәгаләнең аларга булган ышанычын югалтмасыннар иде. See
Матурлык, гүзәллек, яз бәйрәме. Район һәм шәһәр мәдәният сараенда район күләм Нәүрүз гүзәле 2021 бәйгесенең финалы узды. Бирдә сайлап алу турыннан үткән иң тыйнак, иң уңган, иң моңлы һәм иң булган 11 конкурсант үзләрен сынады. Иң элек визитка таныш булыйк дип исемләнгән бәйгедә кызлар үзләре белән таныштырды. Кечкенәдән иҗатка гашыйк булып, бүген кайсы гына өлкәдә эшләсәләр дә үзләренең уңганлыклары белән таң калдырып, гаиләдә берәүләре уңган хатын, яраткан әни, икенчеләре булган һәм кадерле кыз булуларын ачып бирде. Минем беренче генә тапкыр катнашуым түгел. 2014 елны современная мама дигән конкурс булган, шунда катнашканым бар. Һәм инде үзебезнең организациялар арасында, үзешчәннәр концертларында катнашкан бар. Мондый менә именно милли бәйрәмнәргә карата конкурсларда катнашканым юк иде. Дулкынлану хисе бар. Дефиле биремендә кызлар үзләре теккән күлмәкләрне тәкъдим итте. Чәчәкле, купшы таҗлар, гөлләмәләргә төренгән итәкләр барысы да чын мәгънәсендә сәнгать әсәре иде. Минем коллективым яраткан, бик нык ярдәм итте. Безнең Гульнас Азватовна, методист Рамиля Халиловна, безнең заведующий Фәридә Назиповна менә шундый матур костюмнар текте миңа. Ярдәмнәре минем үземнең хезмәткәрләремнең бик нык булды. Аларга бик зур рәхмәтлемен, бу безнең это наша победа. Инде бирелгән сүзләрне кулланып шигырь язу, буримы дип исемләнгән биремдә кызлар үзләренең тапкыр һәм җыр телле икәннәрен исбатладылар. Кыска гына вакыт эчендә 4 юллыклар язып, шуларны тамашачы һәм мәртәбәле жюри игътибарына тәкъдим иттеләр. Ашсу бәйгесенә катнашучылар урама, гүбәдия, бәлеш, бизәкле баллы тортлар, өлеш, кош теле һәм башка татлы ризыклар әзерләп алып килгәннәр иде. Бу биремдә алар ашсуга осталыклары белән бергә милли ризыкларның серләрен һәм үзенчәлекләрен дә күрсәтә алды. Мин татар халкының милли ризыгы бәлеш алып килдем. Ул үзенчәлекле бәлеш, чөнки бу бәлешне безнең инде әбидән килә торган рецепт буенча ясыйлар һәм һәрбер бәйрәм саен безнең табынга ям өстәп тора шушы бәлеш. Иҗади биремдә кызлар җырлады, биеде, монолог та сөйләп тамашачы күңеленә сир итте.
Үзләре генә дә түгел, балалары белән чыгыш ясаулары күңелләргә тагын да җылылык һәм соклану өстәде. Без инде татар бию әзерләдек улым белән, шаян бию, гәлүшем дип атала. Ныклап әзерләндек, Алла бирсә, март аеннан ук инде әзерләнә башлаган идек. Шуңа күрә Алла бирсә, барда уңышлы булыр дип өметләнеп калам. Иҗади номерда җырларымны дип күтәреп инде. Ком сәгате дигән җыр җырлыйм. Һәр катнашучы төрле юнәлеш буенча бәйгедә җиңүче дип табылды. Иң уңган Нәүрүз гүзәле Гүзәл Кашапова, иң ягымлы Нәүрүз гүзәле Азалия Шәйхетдинова, иң талантлы Нәүрүз гүзәле Гөлназ Шакирҗанова, иң зирәк Нәүрүз гүзәле Альбина Фазилова, иң тыйнак Нәүрүз гүзәле Рузилә Бадахшанова, иң җитез Нәүрүз гүзәле Гөлназ Исламова, иң зыялы Нәүрүз гүзәле Алина Сабирҗанова, иң моңлы Нәүрүз гүзәле Айгөл Гарипова, иң креатив Нәүрүз гүзәле Альбина Мәхдиева, иң заманча Нәүрүз гүзәле Алия Корбанова. Нәүрүз гүзәле 2021 исеменә балалар сыргауханәсендә шәфкать туташы булып эшләүче Гөлсия Талипова лаек булды. Нәүрүз гүзәле 2021 Гөлсия Җылап җибәрердәй булам, мин ышанмадым, ләкин барыбер иштән ниндидер көч әйтте, син булдырасың, син моны эшлисең, бу бары тик син булдыра торган гына эш дигән. Шуның белән рәхмәт, мин бик шат. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет»
Строймаркет – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.